Эфирда яңалыклары вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Татнефть компаниясы хезмәткәрләре экотуристлар рәтендә. Бөгелмәдә һөнәрчеләр фестивале узды. Ознакай ветераннары яңача ял итә. Район башлыгы Тимур Нагумановның социаль аккаунтындагы туры эфиры юзган ялларның нәтиҗәсенә багышланды. Моннан тыш башлык бу елга планлаштырылган төзекләндерү эшләренә дә тукталды. Рад всех приветствовать на еженедельной встрече нашей с вами. Район башлыгы туры эфирын төзекләндерү мәсьәләләреннән башлады. Төзекләндерү объектын сайлап буенча онлайн тавыш бирү нәтиҗәләре буенча калабызның 5 төзекләндерү объекты арасында 2 лидер билгеле булды. Ул да булса шәһәр су саклагычының 2нче чираты һәм шәһәр күленең 3нче чираты. Бу хакта ул иң башта хәбәр итте. Огромная работа ведется в этом году в Альметьевске по благоустройству общественных пространств. Все это, еще раз повторю, благодаря вашей активности, дорогие альметьевцы, благодаря, конечно же, поддержке Раисы Республики Татарстан, Рустама Ильича Миниханова и отдельно компании «Татнефть», которые, как правило, являются либо основными спонсорами, либо участвуют в софинансировании практически всех наших объектов. Благодаря нашим нефтяникам нам удается делать такие крутые, интересные вещи в городе и преображать его практически каждый год. Тавыш бирүдә катнашкан һәр кешегә рәхмәт җиткерде. Шулай ук районда безнең ишегалды программасы да дәвам итә. Барлыгы 41 ишегалдын төзекләндерү планлаштырыла. Шуларның 29-ында эш бара, 7-сендә исә тәмамланырга тора. За детской поликлиникой началось строительство футбольного манежа крытого. Это будет объект, который будет работать круглый год. Концессия предусматривает, что инвестор вкладывает собственные деньги, также привлекает федеральные средства. Мы со своей стороны предоставляем земельный участок. В дальнейшем объектом будем пользоваться мы вместе с инвестором. Там будут заниматься наши дети, школьники в дневное время. В вечернее время объект будет работать на коммерческие группы. Чираттагы тапкыр Әлмәт Россия триатлончыларын кабул итте. Бер юлы 3 ярышларны үз эченә алган чарада барлыгы 700-дән артык спортчы катнашты. Алар арасында Россия беренчелегендә катнашучылар, тирәк хәрәкәт аппараты зорланган спортчылар, сукырлар арасында Россия чемпионаты кысаларында парлар. Шулай бөтен дөнья балалар лигасында һәм хәвәскәрләр иде. Шулай ук башлык районда узган сабан туйларына да нәтиҗә чыгарды. Анда авыл хуҗалыгы алдынгыларын хөрмәтләделәр. Спорт уеннарын оештырдылар. Калабызның мәйдан батыры титулын Айдар Алтынбаев яулады. Тимур Нагуманов шулай 14 июньдә билгеләп үтелүче бөтен дөнья кан донор көненә дә тукталды. Әлмәттә бер ел эчендә 3000 ярымнан артык донор кан тапшыра. Елына 8000-нан артык донация республикабызның 7 районын тәэмин итәргә мөмкинлек бирүче кан һәм аның компонентларын әзерләргә мөмкинлек бирә. Хотелось бы искренне поздравить всех медицинских работников, наших докторов за вашу работу. Она невероятно ценна. Мы вам крайне благодарны. Это безграничная ответственность, при этом должна быть, конечно, любовь к своей профессии. Я вас благодарю еще раз и желаю, конечно же, нашим докторам самим здоровья, ну и успехов в работе. От ваших успехов будет зависеть здоровье всего общества. Эфир кунагы Ватанны саклаучылар дәүләт фондының республика филиалы социаль координаторы Ольга Ильдюкова ул фондның төп бурычы кайсы категория гражданнар өчен булдырылуы хакында да сөйләде. Башка темаларга. Бөгелмәнең үзәк мәйданында һөнәрче Бөгелмә төбәк ара традицион һөнәрчеләр фестивале булып узды. Ул инде 5нче тапкыр Бөгелмә районы башкарма комитеты һәм Татнефть җәмгыяте ярдәме белән үткәрелә. Фестивальдә безнең иҗат төркеме булып кайтты. Һөнәрче Бөгелмә фестивале зур төбәкне берләштерә. Ул шәһәрнең үзәк мәйданына Башкортстан, Самара, Оренбург өлкәләреннән һәм Татарстанның төрле муниципаль районнарыннан килгән кунакларны җыйды. Биредә кул осталары, иҗади һәм фольклор коллективлар. Һәркем үз осталыгын күрсәтә. Кул эшләрен тәкъдим итә, җырлый, бии. Быел фестиваль 5нче тапкыр уздырыла. В этом году более 150 мастеров представили свои выставки, свои работы, проводят мастер-классы, обучают изготовлению изделий прикладного творчества. В концертной программе принимает участие более 50 коллективов и отдельных солистов из разных районов республики и регионов, соседних регионов. В этом программа очень обширная. Илдар Гадиев Ознакай районының Татшуган авылыннан килгән. Фестивальдә үзенең сәнгать әсәрләрен тәкъдим итә. Бу агачтан ясалган сандыклар, сәгатьләр, балта остасы бу шөгыльне лаеклы ялга чыккач тулысынча бирелә. Менә инде 5 ел Илдар Гадиев агач белән дус. Караван бәйрәменнән кайту белән турга Бөгелмәгә юл алган. Миңа әйттеләр дә, барасың Илдар абый дип, барам дидем. Нигә бар күрсәтмәскә мотор әйберләрне рәхәтләндереп. Менә без Ознакай районыннан килдек тә, менә шулай
Кіші қорай да шотланып, матур бит бу дип китеп бара рәхәтләнеп. Бөгелмәлләр декоратив кулланма иҗат әйберләре күргәзмәләрендә сувенирлар сатып ала алды. Һөнәрчелек мастер-классларында катнашты. Алар агачтан уеп рәсем ясады, шүлмәкчелек осталыгына өйрәнде. Әкиятта кунакта дип исемләнгән кулланма иҗат бәйгесендә тәкъдим ителгән сәнгать әсәрләрен жюри бәяләде. Алар осталарның профессиональлегенә, материалларны дөрес куллануына игътибар итте. Здесь работы очень разнообразные, я даже не знаю, все самобытные, уникальные. И просто смотрим, не знаю, просто то, что понравится, наверное, это главная особенность оценки искусства, наверное, просто то, что нравится и все. Ну или где-то, может быть, очень много труда вложено, вот, души, это как-то видно. Очень интересно, очень приятно, что много участников не только из Бугульмы, а из районов, вот, сел, деревни, да, это очень здорово, люди занимаются приятным времяпровождением, творят что-то красивое. Вот сейчас мы имеем возможность это оценить. Жюри балалар сәнгать мәктәбе укучыларының рәсемнәрен дә бәяләде. Алар Татарстан нефтенең 80 еллыгына багышланган нефт төбәге яшь рәссамнар күзлегеннән дип исемләнгән күргәзмәдә тәкъдим ителде. Бөгелмәлләр шулай ук Россия халыкларының милли киемнәре белән сокланды. Төрле милли уеннарда катнашты һәм ачык һавада Белые розы фильмын карый алды. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Әлмәт Луч телекомпаниясе. Халкыбызның мирасы гырыф-гадәтләрендә генә түгел, ул үткәнендә калган тарихның бүгенгә тоташкан яшәү рәвешендә. Яңалык ачам дигән кешегә әнә шул якка игътибар итәргә була. Төбәгебез мирас байлыгы ягыннан да аерылып тора. Безнең иҗат төркеме күршебез Ширмешан районында булган вакытта тагын бер кызыклы объект белән танышып кайтты. Алдагы материалыбыз шул хакта. Кайсыдыр белгечләр кайчандыр бу урыннан зур елга аккан дип әйтеп сөйләп, кемнәрдер исә киресенчә әлеге урыннан мистика һәм эзотерика белән бәйли. Ничек кенә булуына карамастан, бүген Яшәүче һәм Кормыш авылы халкының яратып килә һәм кунакларын китерә торган урыны булган Ташказан урыны бүген туристлар арасында да бик популяр. Ташказан дип аталган бу урынның килеп чыгышы хакында фәнни хезмәтләр әлегә юк. Ширмешан районындагы бу гадәти булмаган урын фантазияны шаккаттыра һәм тузга язмаган әкиятләргә дә ышанырга мәҗбүр итә. Кормыш һәм Яшәүче авылларыннан ерак булмаган үзәнлек территориясендәге сәер формалы ташлар чыннан да тирәккә очрамый. Аларның күпчелеге замандашларыбызның киләчәк буынга булган хатлары белән бизәкләнгән, тик аларның кайчан ничек барлыкка килгән аңлатучы кеше дә юк. Дөрес, геологлар аларны комлыкларның җилләтү нәтиҗәсе дип раслый. Ташлар янәсе 1000 ел элек үзгәргән, аннары ком катламнары астында ишерелгән һәм чагыштырмача күптән түгел генә җир өстенә чыга башлаган. Кормыш авылы җирлеге башлыгы Рәмилә Гатина сүзләренчә, авыл халкының гомуми карары нигезендә бу урынны төзекләндерүгә үзара салым акчасын юнәлткәннәр. Шулай итеп, хәзер килгән туристлар өчен үзәнгә төшәргә тимер баскыч ясап куелган. Өстәвенә нефтьчеләр ярдәме белән машинада килеп туктар өчен территориядә төзекләндерелгән. Авыл башлыгының хыялы Ташказан тирәсендә урнашкан буаны да туристик ял урынына әверелдерү. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Татнефть компаниясының яшь хезмәткәрләре һәм сервис идарәчеләре өчен бу елгы җәй күңелсез булмаячак, чөнки ул традицион поход туризмы фестивале белән башланды. Аның барышында барлык актив хезмәткәрләр катнаша алды. Азнакай районы Актүбә авылында узган бу елгы фестиваль 20-нчесе. 3 көн дәвамында Татнефть компаниясының төрле бүлекчәләреннән 26 командадан торган хезмәткәрләр палаткалы шәһәрчектә урнашып спорт-туристлык ярышларында катнаша. 20 лет пролетело, как одно мгновение, и какого-то отличия от предыдущих годов нет. Но радостно видеть то, что молодежь приходит, молодежи нравится, молодежь преодолевает трудности себя и при этом не бросает заниматься туризмом. И на фестиваль у нас постоянно ажиотаж, постоянно полные команды. Это здорово. Поехали! 20-нче Экотур фестиваль Татарстан нефтен эшкәртүнең 80 еллыгына һәм Ромашкина нефть ятмасы ачылуның 75 еллыгына багышланган. Кем өчендер бу чара беренче булса, Татнефтегаз переработка идарәсе командасы бирдә инде 5-нче тапкыр. Разрядка, от работы отдых. Ну и себя испытать. Испытать себя. Да. Это самое, по-моему, главное. Хотя бы раз в год таким заняться. Фестивальне үткәрү өчен оештыручылар төрле бәйгеләр булган кызыклы һәм актив программа төзегәннәр. Барысы да кыюлык белән киртәләрне җиңеп, биремнәрне үтәде. Чараны оештыручылар үзләре дә ярышларда уңышның төп өлеше команданың бердәмлегенә бәйле дип саный. Сегодняшняя встреча уникальная, юбилейная, хорошая дистанция. Солнышко, погода благоволит нам.
Этап интересный. На этом этапе ребята определяют растительность родного края, узнают, что у нас растет. Вот, сюда пришли на носилках. Сейчас вы дальше немножко там увидите, как это все делается, как они стараются и несут. Турслет түрлі этапларға бүленді. Экологик акция өзіне ағаш отырту, шишмә тирәсен шөз тартуны кіртіп, оннан үз ширатында ярышлар да башланып кетті. Катнашучыларны тінгі ориентациялау, бивак, ягни хәрби лагерь бәйгісі, асылмалы кешу һәм башка түрлі сынаулар кетті. Пока подъем, там все было легко, здесь поинтереснее. Вот сейчас можете увидеть, как буду подниматься без страховки. Туристлар җыелышы хезмәткәрләрне берләштерә, булган осталыкларын кулланып, шулай ук төркемдә эшләү өчен компромисска барырга өйрәтә. Җәй табигатьнең яшеллеккә төренгән кояшлы, ямьле вакыты. Бу чорда халык буш вакытын ялын су буйларында үткәрергә ярата. Азнакай районында пенсия яшендәге өлкәннәр һәм аларның оныклары өчен Ык елгасы буйлап салда йөзү оештырылды. Әлеге очрашудан һәркем күтәренке кәеф, уңай эмоцияләр, зур канәгатьләнү белән кайтып китте. Елга буйлап җилгә каршы ишкә кишу, тәвәккәллек һәм кыюлык сорый. Актив ял төрен яратучылар өчен салда йөзү кызыктыргыч һәм мавыктыргыч булды. Бүгінгі сәяхәт дип әйтик инде бик күңелле узды. Рәхмәт оештыручыларга. Шундый мотор табигать янында, табигатьтә яшибез. Безнең әле мондый бәйрәмне бер дә күргән юк иде. Менә бөтен кешенең күңеле шак. Яңгырлар явып килде. Еллар матурга таба бара. Көннең җилле һәм елганың тынычсыз булуы да ял итүче сәяхәтчеләргә комачаулык итмәде. Актив ялдан һәркем зур канәгатьләнү хисе кичерде. Ә инде бу спорт һәм туризм төренә килсәк, ул Туган як проект акцияларында откан грант хисабына уза. Мондый сәяхәтләрне оештыручы Данис Мусин салда йөзүләр җәй буена дәвам итәчәк диде. Это сплав для пенсионеров с внуками. Это адаптация пенсионеров к новым условиям жизни на пенсии и воспитание подрастающего поколения в духе патриотизма и любви к отчизне. Балалар белән, бабайлар, әбиләр белән, внуклар бергә матурлап укмашып, матур итеп төшәләр. Менә тәрбиянең нигезе менә шушында дип әйтәсем килә. Алар күрәләр матурлыкны. Ык елгасы буйлап салда йөзеп, экстрем хисләр кичерергә теләүчеләр өчен табигать киңлекләре әзер. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбаров, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтлеләр Лениногорск каласында узган бокс буенча 14-нче республика турнирында уңышлы чыгыш ясап кайттылар. Ул Россия көненә багышланган Шифа кубогы кысаларында узды. Ярышларда Лениногорск, Казан, Бөгелмә, Азнакай, Минзәлә, Чирмешән, Түбән Камадан 58 боксчы катнашты. Араларында 9-ы Әлмәтнең Дивон бокс клубы һәм Юность спорт мәктәбе спортчылары. Аларның 9-ы да җиңүче пьедесталына күтәрелде. Нәтиҗәдә егетләр калабызга 5 алтын һәм 4 көмеш медаль алып кайттылар. Бүгенге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнуддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.